Исәнмесез, хөрмәтле укучылар. Өйрәнү объектлары саны буенча рекордсмен фән биологияны һәм аның үсемлекләрне өйрәнүче бүлеге ботаниканы өйрәнүне дәвам итәбез. Үткән дәресләребездә без вегетатив орган тамыр хакында сөйләшсәк, бүген икенче вегетатив орган бәбәк турында сөйләшербез. Бәбәк дип үсемлекнең нинди өлешен атыйлар? Дөрес. Бәбәк дип сабак һәм анда урнашкан яфрак бөреләрне атыйлар. Әйдәгез, бәбәкнең принципиаль төзелеше белән танышыйк. Нинди дә булса бүлмә геленең, мәсәлән, традесканцияның яки яран геленең яшел бәбәген карыйк. Теләсә нинди агач яки куакның җәйге кипкән ботагы да ярый. Вегетатив бөридә сабак, яфраклар һәм бөреләр була. Сабакта урнашуы буенча бөреләрне 3 төргә бүләргә мөмкин. Очларысы оч бөре, янындагылары ян бөре дип атала. Өченче төр бөреләр яфрак куенында урнаша һәм куен бөреләр дип атала. Яфрак куены дип яфрак һәм сабак арасындагы куен тыкны атыйлар. Сабакның яфрак чыгарган һәм аның куенында бөре урнашкан урыны буын дип атала. Сабакның бер буыннан икенче буынга кадәрге өлеше буын арасы дип йөртелә. Еш кына бер буыннан бер генә яфрак чыга. Мәсәлән, яран гөлдәге, имән һәм юкәдәге кебек. Яфракларның сабакта булай утыруы чиратлашып урнашу дип атала. Яфраклар каршыдашта урнашырга мөмкин. Бу очракта бер буында 2 яфрак капма-каршы урнаша. Мондый урнашу корыч агачка, аю баланына, сирень, йылдызакка хас. Кайчак бер буында 3 һәм аннан да күбрәк яфрак үсеп чыга. Алар сабакта төрле якка карап урнаша. Бу быжрак урнашу. Эладея үсемлегендә 3 яфрактан торган быжрак, карга күзендә 4 яфраклы быжрак. Сабакта үсеп утырган яфраклар бер-берсенә күләгә ясамый диярлек. Яфраклар кояшка карый һәм ваграклары эрерәк яфраклар белән аралашып урнаша. Бу күренеш яфрак мозаикасы дип атала. Бәбәкнең төп функциясе углекислый газ һәм судан кояш энергиясе тәэсирендә органик матдәләр барлыкка китерү. Фотосинтез күренешен икенче төрле үсемлекләрнең һавадан туклануы дип атарга мөмкин. Бөреләр белән танышыйк. Бөре ул башлангыч бәбәк. Аның эчендә үсәчәк сабак һәм яфрак ярылгылары урнаша. Бөреләр яфраклар кебек үк чиратлашып, каршыдаш яки быжрак урнаша ала. Бөре тышкы яктан кабырчык белән капланган. Кабырчыклар бөренең үзгәргән беренче яфраклары. Алар үсүдән иртә туктый. Агаччыл үсемлекләрдә бөре кабырчыклары тыгыз, тирешел була. Үләннәрнең бөреләре еш кына кабырчыксыз була. Бөренең ичке төзелешенә күз салыйк. Анда башлангыч сабакчык күренә. Бу бөренең үзәк өлеше. Шулай ук башлангыч яфракларны һәм башлангыч куен бөреләрен күрә алабыз. Бу бөре вегетатив бөре дип атала, чөнки аннан вегетатив бәбәк үсеш ала. Моннан тыш чәчәк бөреләре була. Аларда башлангыч сабакта башлангыч яфраклар белән бер рәттән күпләгән яки бер башлангыч чәчәк тә була. Чәчәк бөресе эрерәк һәм еш кына йомыры була. Бөренең үзәге үсү конусы белән бетә. Бәбәкнең очтан үсүе бу конусның озыная баруыннан, аның нигез өлешендә яфраклар ясалудан һәм үсә баруыннан гыйбарәт. Агачларда башта бөреләр бүртә, зурая, ләкин кабырчыклары ачылмый. Аннан кабырчыклар ачыла һәм яшь бәбәкнең яфраклары күренә. Бу буын аралары көчле үскәнгә шулай була. Биредә күзәнәкләр тиз үсә һәм бүленә. Бу буыннан үсү дип йөртелә. 1 еллык үләннәрдә барлык бөреләр 1 ел эчендә ачыла. Күп еллык үсемлекләрнең бөреләре кыш чыга һәм икенче җәйдә генә бәбәкләр бирә. Ләкин алар арасында озак вакытлар ачылмаучы бөреләр була. Бу тын бөреләр. Шәһәр урамнарында еш кына тупыл яки башка агачларны кыскартып кисәләр. Киселгән агачта күпләп яшь бәбәкләр үсеп чыга. Аларга нәкъ менә тын бөреләре башлангыч бирә. Димәк, тын бөреләр үсемлек сынганда, аны кискәндә яки кыркыганда яшь бәбәкләр үсеп чыгу өчен кирәк. 1 еллык культуралы үсемлекләрдә төп бәбәкнең нык үсеп китүе тармаклануны тоткарлый. Шуңа тармакландыру өчен бәбәк өчен үзәләр. Помидорның киресенчә тизрәк үстен өчен ян бәбәкләрен үзеп ташлыйлар. Бу пасынкалау дип атала. Үсү һәм тармаклануны киләү ярдәмендә бакча, паркларда агачларны искиткеч матур рәвешләргә кертеп тоталар. Үсү юнәлеше буенча бәбәкләрнең берничә формасы була.
Агач, куакларның кәүсәсе гадәттә турыга үсә. Үләннәрнең моннан тыш күтәрелмә, ятма, шуышма сабаклары да була. Үсү формалары буенча уралма, сырышма, үрмә бәбәкләрне бүлеп йөртәләр. Бөреләр төрле зурлыкта, формада була ала. Кәбестә шәкәне шулай ук нык үсеш алган вегетатив бөре. Бәбәк һәм бөреләргә багышланган дәресебезнең теория өлеше тәмам. Практик өлештә көтеп калам.